Башла яңадан, башла әлифтән. 1000 еллык гыйбрәт безгә алар аша ингән. Рун, гарәп, латин, кирилл хәрефләр. Кем белә, тагын бер гасырдан соң ни көтәр. Кул язмалар янмый, ләкин җылыны саклый. Басылган сүзгә каршы беркем әйтә алмый. Каләмеңне ал, төймәләргә бас. Туган телеңдә курыкмый рәхәтләнеп яз. Билгеләр җыелмасы булып калмас өчен әзрәк, башны да эшләтергә кирәк. По мнению штаба татар Москвы, диктант – это великолепная идея. Штаб татар уже 6-й год принимает участие в этой замечательной акции. Более того, имеет смысл проводить его не один раз в год, а несколько, возможно, в еще каком-то формате. Для штаба татар это идеологический рычаг для привития ответственности, любви к татарскому языку. Это своеобразный акт единения нации, погружение в свою национальную среду. Все татары пишут татарский диктант. И сегодня в 11 утра здесь, в штабе татар Москвы, собрались те, кто смог приехать утром, потому что, конечно же, пятница, рабочий день, и было сложно собрать очень большое количество людей, но тем не менее откликнулись, приехали, и среди участников диктанта была наша известная, знаменитая руководитель театра Диляфрус Дежурова. Вот она писала тоже диктант, были журналисты, были студенты. Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байытылганнары гына узын гомерле була. Ничек язарга шундый җырны? Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? 3-4 көн буе Аккыш күле урманнарында фәкать шул хакта уйланып, дулкынланып йөрдем. Димәк, Тугар Баширов шишмә моңы ничек җыр тудырый. Башладым. Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Көчле тәэсир итә икән. Җөмләне укыйм. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шул кадәр көчле тәэсир итә икән? Югыйсә, булай карауга гади генә сүзләр бит. Югыйсә Булай карауга, югыйсә булай карауга, гади генә сүзләр бит.
Dikant mиңа авыр бирелмәде. Беренчедән, Гомәр агай инде ул безнең Казан арты кешесе. Шуңа күрә безнең сөйләм диалекты бер төрлерәк. Сүзләр менә сөйләм телендә. Шуңа күрә мин үземне җиңел яздым писалым. Минем өчен бер генә проблема менә өтерләрне кайда куярга, кабатланган теге сыйфат билгеләре кабатланган урыннарда ничек ирек урнаштырырга микән дигән шундый сорау гына тугалады. Менә мин аны диктантны безгә җиткереп торучы ханымга сорадым инде. Минем үзем өчен бик ошады. Мин биредә әкияти бер татар дөньясында булган кебек хис иттем үземне. Менә шуның кадәр безнең телебезгә битараф булмаган милләттәшләребез бар икән, димәк әле без яшибез.